Камышлы мәктәбе Халимов Раил, ветераннар. Ветераннар килә бәйрәмнәргә, кичәләргә очрашуларга, орденнары балкый, ә малайлар карап тора әнә шуларга. Малайларга кызык, әнә алар, истәлекләр тыңлап утыра, теге батырларның батырлыгы. Тыңлаулары үзе ни тора, истәлекләр йөрәкләрдә алар. Онытылмаган бит берсе дә. Кем онытсын ут эченә үзе, ая-гүре барып керсен дә. Биреш белән әле, ә шулай да. Чәчләре аппак, йөзләре талчыккан, күкрәкләре тулы орден-медаль, күкрәкләре тулы ярчыклар. Ветераннар китә берәм-берәм, йөрәкләрдә тынмый уралар. Юк, үлмиләр алар, ә сугышта батырларча һәлак